Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбір темалар турында кыскача. 1 февральдан жолда юл йөрү билетлары гамәлгә керә. Аларны каян һәм ничек алып кулланырга була? ОРВ билгеләре белән авыручылар саны арта. Үзеңне һәм якыннарыңны ничек саклап калырга? 1 февральдан жолда юл йөрү билетлары гамәлгә керә. Бу хакта бүген башкарма комитет җитәкчесе хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, җәмәгать транспорты пассажирлар автобусларда һәм трамвайларда эшләячәк 2400 сумлык берләштерелгән юл йөрү билетын трамвайга 1600 сумлык билет сатып ала алачак. Барлык нечкәлекләр киләсе материалда. 31 гыйнвардан барлык канцелярия товарлары һәм көнкүреш химиясе кибетләрендә юл йөрү билетлары сатыла башлады. Бу шәһәр буенча 85 нокта. Чаллы халкына пластик карта өчен 75 сум бирергә кирәк булачак. Моннан тыш пассажирларның уңайлы файдалану өчен телефонга стик яки брелок кебек сайлау мөмкинлеге булачак. Билетларны 1 февральдан активлаштырырга мөмкин. Срок действия проездных билетов будет 1 месяц. Если проездной билет вы купили, то он будет активирован с момента его оплаты. Например, если вы оплатили и активировали проездной 3 февраля, то он будет действовать до 2 марта. Если оплатили 15 марта, то будет действовать до 14 апреля. Бәясе 1800 сум булган 50 сәфәргә исәпләнгән юл йөрү билетына килгәндә шәһәр коммунхоз предприятиесендә хәбәр итүләренчә, бераз соңрак барлыкка киләчәк. Моннан тыш Акбарс банка картасы булган кешеләр өчен дә юл йөрү билетлары сатып алу мөмкинлеге бар. Через приложение «Карта жителя Акбарсбанка» можно приобрести тариф проездного, объединенный либо чисто на трамвай, также оплатив и на тех же условиях на 1 месяц будет срок действия проездного билета. Шулай ук шуны белү мөһим. Бер пассажирның йөрүе өчен юл билеты белән түләргә мөмкин. Икенче кеше өчен түләү бер тапкыр йөрү тарифы буенча банк картасыннан алыначак. Моннан тыш бер үк маршрутта юл йөрү билеты буенча кабат түләү 30 минуттан мөмкин булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Томау төшү йөткерү тамак авырту шәһәрнең медицина учреждениеләренә ОРВ билгеләре белән 2000-нән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Шулардан 18 пациентка грипп диагнозы куелган. Авыручылар арасында якынча 1000 бала. Үзеңне һәм якыннарыңны ничек сакларга? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. 6 яшьлек Лидиядә 3нче көн ОРВ билгеләре бала тамак авыртудан, тамаудан һәм йөткерүдән зарлана. До этого мороз было, сейчас тепло стало, поэтому она заболела из-за погоды. Вот ребенку даже не знаешь, как одевать. Когда холодно, тепло одеваем, естественно. На улице выходишь, там плюсовая погода, допустим, вспотеет, естественно, потом заболеет. Бүгенге көндә икенче балалар поликлиникасында 320 ОРВ очрагы теркәлгән. Нигездә балалар бакчасына йөрүче балалар һәм башлангыч сыйныф укучылары авырый. Төп симптомнары борын суламау, йөткерү һәм тамак авыртуы, температура. Беренче билгеләре булганда ярдәм сорап табибка мөрәҗәгать итү яки аны өйгә чакыру яхшырак. Бигрәк тә бу әле 1 яшькә җитмәгән балаларга кагыла. Если не обращать внимания на ребенка, конечно, может закончиться очень плачевно. Сейчас есть случаи осложнения ОРВИ пневмониями. Пневмонии протекают достаточно тяжело, так как антибактериальное лечение не всегда помогает эффективно. Поэтому маленький ребенок может очень быстро дать ухудшение, мама может не заметить, это может произойти даже ночью. Балаларны елның салкын вакытында температура үзгәрешләренә тотыклылык югары булсын өчен кичкенәдән үк чыныктырырга кирәк ди табиблар. Әгәр дә гаиләдә берәрсе ОРВ белән авырый икән, авыру кеше изоляцияләнергә тиеш. Моннан тыш кулларны ешрак юырга, бер тапкыр кулланыла торган кагаз салфеткалар кулланырга кирәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Үлем белән бәйле юл хәрәкәтләре арткан. 2024 елда исерек килешер рульга утырган машина йөртүчеләр белән булган 26 аварияда 13 кеше үлгән. Үлемгә китергән һәлакәтләр исемлегендә тиешсез урында туктау, ярамаган урыннарда машиналарны калдыру, җәяүлеләрне бәрдерү бар. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучы һәркемне кагыйдәләрне үтәргә чакыра. Безнең төшерү төркеме бер көн автоинспекторлар белән үткәрде һәм аларның нинди эшләр башкарганын карады.
Ирек Ахмедсафин дәүләт автоинспекциясының айрым махсуслашкан батальонында инде 4 ел эшли. Эшкә ул институтны тәмамлауга ук килгән 11 ел ярымнан соң ул инде пенсияга чыга алачак. У нас много льгот. В свободное время я имею право заниматься спортом бесплатно. У нас есть тренажерный зал, стадион, все удобства. Айрым махсуслашкан батальон хезмәткәрләре республиканың 1400 чакрым юлында хезмәт күрсәтә. Аларның төп максаты юл хәрәкәтендә катнашучыларның сәламәтлеген һәм гомерен саклау, юл кагыйдәләре үтәлешен контрольдә тоту. Это предупреждение и пресечение преступлений и административных правонарушений. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан призывает всех участников дорожного движения строго соблюдать требования правил дорожного движения. 2024 ел йомгаклары буенча аварияләр һәм аларда зыян күрүчеләр саны кимегән, үлүчеләр саны 41 кешегә күбрәк. Моннан тыш кагыйдә бузучылар артыннан куу, рейдлар һәм башка күп төрле чаралар да була, ди махсус батальон хезмәткәрләре. В связи с расширением штатом, а также введением в эксплуатацию новых автомобильных дорог, приглашаем на службу граждан Российской Федерации в отдельный специализированный батальон Госавтоинспекции МВД Республики Татарстан. Сотрудникам дорожно-патрульной службы предоставляется стабильная заработная плата, возможность выхода на пенсию при достижении 20 лет стажа службы в органах внутренних дел, льготные числения в выслуги 1 месяц за 1,5. Шулай ук карьера үсеше ел сайын 40-тан 62 көнгә кадәр түләүле отпуск һәм башкалар. Тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары буенча белергә була. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Балаклавалар, шарфлары, башмаклар, флистан жилетлар, бу һәм башка бик күп нәрсәләрне тиздән чаллы волонтерлары хәрби хезмәткәрләргә җибәрәчәк. Хәзер алгы сызыкта булганнарга да, яраланганнарга да, госпитальләргә дә, дәваланучыларга да. Безнең тикшерү төркеме волонтерларда кунакта булды һәм эш барышын карады. Эшләнмәләр универсаль һәм бер юлы берничә әйберне алыштыра ала ди волонтерлар. Это снуд 8 в 1. Его можно задрапировать как балаклаву, как шапку, как шарфик, как снуд. Очень удобно. Также мы шьем вот такие вот жилеты теплые, шапки и обычные снуды, которые надевают вместе с шапкой в комплекте. Вот. Все теплое, удобное для наших мальчишек. Волонтерлар үз производстволарын калдыксыз дип атый, барлык материаллар тукыма кисәкләрдә эшкә бара. Хәрбиләрне шатландырырлык әйберләр әзерлиләр. Мәсәлән, йомшак башмаклар. Мы их изготавливаем вот из остатков от кроя крупных изделий, от жилетов, то, что остается от балаклав и так далее. Получаются вот такие теплые замечательные тапочки. Военнослужащие их носят в госпитале. Вы знаете, на их изготовление у меня уходит не более получаса, но я ни минуты не жалею. Пусть тепло наших рук и сердец согреет их. Волонтерлар хәрби хезмәткәрләр өчен чираттагы посылкаларны җыя, барысы да тартмага тутырыла, аларның һәр кайсы имзалана. Шулай итеп хәрби хезмәткәрләр нәрсә һәм кайда булуын беләчәк. Әйберләрне мудрый кушаматлы хәрби хезмәткәргә шәхсән үз кулларына тапшырганнар. Ирод волонтерлар янына килгән. Вещи, да, теплые нужны, особенно сейчас, в зимнее время. То есть там ходить даже и в летнее время они тоже очень нужны. Потому что даже летом там ночью холодно, а днем жара. На себе проверил, знаю. Җылы һава торышы башлану белән волонтерлар маскировка челтәрләрен үрү башларга да планлаштыралар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Весенняя распродажа унтов из Якутии для проблемных ног. Унты мужские и женские. Цены от 5000 рублей. С 1 по 10 февраля в ТЦ Дубрава.